Исәнмесез, дусларым? Бүген сезнең белән мин Лилия апагыз. Һәм мин Зилә, исәнмесез? Зилә, тиздән укулар башлана. Һәм без бүген китап кыстыргычлары ясыйчакбыз. Лилия апа, аны ясар өчен безгә нәрсә кирәк? Аны ясар өчен безгә каты пленка кирәк. Зилә, син аны уенчык коробкаларыннан да ала аласың. Скотч кирәк. Менә шундый матур шуклар ясар өчен ялтыравыклы бау кирәк. Һәм кипкән яфраклар, чәчәкләр кирәк. Лилия апа, аларны ничек киптерергә? Зилә, мондый чәчәкләрне киптерер өчен аларны менә шулай ак кагазга салырга кирәк. Һәм китапка кыздырып куярга кирәк. Китапны ябабыз да, һәм бер арайдан ачып карасак, безнең чәчәкләребез инде кипкән була. Ә тагын безгә беләсеңме нәрсәләр кирәк? Чәчәкләрне матурлап куяр өчен искә кирәк булачак кашык һәм линейка. Һәм инде бөтен кызлар да ярата торган ялтыравыклар. Әйтегез, тизрәк эшебезне башлыйбыз. Әйдә башлыйбыз, Зилә. Моның өчен кыстыргыч киңлегендә пленканы кисәбез. Рәхим ит, Зилә. Булды, Зилә. Асын алып куйдыр. Хәзер матур итеп чәчәкләрне урнаштырабыз. Зилә, зур чәчәкләрне куярга уңайлы, ә кичкенә чәчәкләрне куярга җайлы булсын өчен без эскәк белән куллана алабыз. Калганнарын син урнаштыр. Булды, Лилия апа. Зилә, бик матур килеп чыкты бу безнең. Лилия апа, ялтыравыкны кайчан сибәбез? Ялтыравыкны хәзер сибәбез. Аның өчен ипләп кенә ачабыз. Һәм әкрен генә сибеп чыгабыз менә булай. Зилә, хәзер эшебезнең иң мөһим моменты килеп җитте. Моның өчен скотчны алабыз һәм туры китертеп бик матур гына итеп ябыштырабыз. Булды, Зилә, хәзер кисеп куй. Зилә, хәзер кыстыргычыбызның кырыйларын тигезләп кисеп чыгабыз. Лилия апа, ашыкны ничек куябыз? Зилә, шукны куяр өчен дыракол белән тишәбез. Бауыбызны кирәкле озынлыкта кисәбез. Һәм эләктереп куябыз. Шугыбызның өчен тигезләп кисеп куябыз. Безнең кыстыргыч әзер. Дусларым, шушындый матур кыстыргычлар уку елы дәвамында китапларыгызда сезгә матур җәйне исегезгә төшереп торсын. Уңышлар уку елында. Сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз, дусларым.